Маклауны сұрама, мына спектакль қойып болыр еді. Мүдәрис ул гений. Башка сүз белән мин моны әйтә белмим. Я думаю, Дервиш. Дервиш. Медалист ул минем тормышта үзе бер вакыйга булды. Ул минем дөньяга карашымны үзгәрткән бик сирәк шәхесләрнең берсе. Һәм шигъриятның асылын аңлауда аның роле бик зур. Сезнең өчен? Бүгенге заманның Тукай дип әйтәләр, мин килешәм, чөнки без менә укып беләбез бит инде сөйләгәндә, истәлекләрне беләбез, Тукай шулай бик тапкыр сүзле булган име, дошманнарны гелчәнчеп биреп торган име, аның шундый ягы да бар һәм шигъри таланты. Медалист абый зур хәрефләр белән талант. Бу шул мәгънәсендә талант һәм зур хәрефләр белән татар баласы. Шул мәгънәсендә татар баласы. Уникум. Миңа калса ул уникаль шәхес. Иҗатында да ул уникаль, һәм кеше буларак та ул уникаль кеше булган. Müdәрис зур хәрефтән языла торган шагыйрь. Димәк, беркемнән дә курыкмыйча үзенең хисләрен, кайгысын, борчуын, сагышын, шатлыгын түкми-чәчми шигырьләрендә ачып бирә торган кеше. Минемчә, Müдәрис Әгъләмов ул үз-үзенә тугры булган, тугры булып калган шәхес. Müdәрис ул герой. Müдәрис минем өчен ачылмаган сер табышмак. Уникаль шәхес. Müdәрис ул иң беренче чиратта халык шагыйре диярем мин, һәм инде аның иҗатын үзебезнең Тукай бабабыз белән чагыштырыр идем. Müdәрис Әгъләмов ул татар милләтенең дәвамчысы.